Халык күңелендә сезгә дигән меңәрләгән чәчәк бәйләме. Әгәр аны алдыгызга куйсак, булыр иде таулар кадәрле. Кояшны да бүләк итәр идек. Кояш биек, ә без кечкенә, чәчәктән дә матур, назлы бүләк. Тапмадык без бүген һич кенә. Шундый шигъри юллар белән башлаганнар алдагы котлау сәламен Зур Чиртли авылы урта мәктәбенең 4нче Б сыйныф укучылары һәм әти-әниләре, сыйныф җитәкчеләре Румия Мисалим кызы Махмутовага рәхмәт сүзләрен. 4 ел элек әле бик кечкенә булган, берни белмәгән сабыйларны без мәктәп бусагасын атлатып сезгә тапшырган идек. Көн артыннан көн үтеп, инә белән җир казыгандай сез дә тырышлык куеп, балаларга белем бирергә, укырга, язарга гына түгел, ә төрле яктан кеше булырга өйрәттегез. Икенче әниләре булып, аларны акны карадан, яхшыны яманнан аерырга да өйрәтә алдыгыз. Бүген балаларыбыз инде нәни ояларыннан үсеп чыгып, уртанчы буын укучылары рәтенә керергә өлгерделәр. Соңгы кыңгыраулары гади түгел, аларның ылыгаеп өлгергәннәрен дәлилли. Сез, Румия апа, балалар белән дә, без әти-әниләр белән дә уртак тел таба алдыгыз. Бергә үткәргән чаралар, матур бәйрәмнәр мәңгегә истәлеккә уелып калачак. Без бик рәхмәтле булып, алда да авыр эшегездә җиңеллек, сабырлык телибез. Тагын тыңлаучан балаларны 1 сентябрьдә сау исән килеш янәдән сыйныф туплап каршыларга язсын. Аңлаучан әти-әниләр белән эшләргә насыйп булсын. Сезнең тырышлыгыгыз эшегездә чагыла. Алдагы елларда да уңышларыгыз җитәрлек булсын иде. Эшегезне яратып башкарганга балалар да сезне яратып белем алдылар. Бүген без хушлашмыйбыз. Алда да сезнең йөзгә кызыллык китермичә укырга ышандырабыз. Сез өйрәткән бар нәрсәне дә онытмаячакбыз. Барысы өчен мең рәхмәт сезгә. Укытучым минем, сүнемәс назым, якты язым, бала чакларым. Мин гомергә әнкәм белән бергә күңелемдә сезне саклармын. Укытучым, менә каршыңдамын, мең тапкыр сиңа бурычлы. Олы тормыш юлларымда миңа һәр чак синең акыл булышчы. Җылы караш, назлы сүзләреңнән тойдым синең йөрәк җылыңны. Укытучым, иң кадерле кешем, бүләк итеп ал син җырымны. Шул форсаттан файдаланып, балаларыбызны да бүгенге соңгы кыңгырау бәйрәме белән котлап китәсебез килә. Аларга киләчәктә дә исәнлек, саулык телибез. Авыррак булган мәктәп елларын уңышларга гына уралып узарга насыйплар кылсын. Без һәр вакыт сезнең олы таянычларыгыз булып калырбыз. Инде сез үсеп җитәсез, 4нче сыйныф тәмам. Балама бүген ихластан уңышлар теләп калам. Кыңгырау шыңлый шатланып, сезгә ак юллар теләп, алда укулары язсын бары шатлыклар биләп. Хөрмәтле Румия Мисалимовна һәм 4нче Б чыгарылыш сыйныф укучылары, соңгы кыңгырау бәйрәме белән сезне алда уңышлар теләп, котлауга матур җырда үрәбез. Кабул итеп алыгыз. Bala çağım mizgirine kaytıp, Kimdir mina künden deşe. Nimetin укытучы апа, Хәлләремне минем белешә. Рәхмәт сезгә укытучы апа, Бәхетегез читләп үтмәсен, Күңелегез күге аяз булсын, Яшәү дәрте мәңге сүнмәсен. Авырлыклар килсәле дә Jan жылысын бирәләшә.
Feriştedey yaşi canlarımda, okutuşu apam yeneşe. Rahmet sizge okutuşu apam, baxtınız şitlep ötmesin. Көңіліңіз көге ояз болсын, яшау дәрті мәңгі сүнмәсін. Izgırığa kebek aytken sözü, uyılıp kalgan neni canıma. Eylep bara birgen an bilimi, nurlar sirpip durmuş yoluma. Rahmet sizge okutuşu apam, baxtınız şitlep ötmesin. Көңіліңіз көге ояз болсын, яшау дәрті мәңгі сүнмәсін. Рахмет sizge okutuşu apam, baxtınız şitlep ötmesin. Көңіліңіз көге ояз болсын, яшау дәрті мәңгі сүнмәсін. Яшау дәрті мәңгі сүнмәсін. Көңіліңіз көге ояз болсын, яшау дәрті мәңгі сүнмәсін.